Сәлем баршагызга да. Игътибар иткәнсездер. Фәнни популяр тапшыруыбыз чыгарылышларында еш кына Татарстанның тарихы һәм шәхесләре турында искә алабыз. Әмма дуслар, милләтебезнең исеме ничек барлыкка килүе турында уйланганыгыз бармы? Гомумән, татарларның килеп чыгышы турында беләсезме сез? Алдагы берничә чыгарылышыбызда бу сорауларга ачыклык кертергә тырышырбыз. Татар халкы тарихын өйрәнгәндә мәктәп программасында сөйләнгәннәр белән генә шикләнеп калмыйча, тагын да күбрәк мәгълүмат табарга тырыштык. Фактлар онытылып калмасын, сезне дә бутамас өчен татарлар тарихын инста-трилогия форматында тәкъдим итербез. Бүгенге тапшыруда милләтебезнең ни өчен нәкъ менә татарлар дип аталуын ачыкларга тырышырбыз. Башлыйкмы? Билгеле, татар атамасы халыкның үзе белән бергә килеп чыккан очракта, аны аңлау җиңелрәк булыр иде. Әмма безнең очрак ансаттан түгел. Татар атамасы Европа күләмендә бары тик 13-нче гасырда гына билгеле була. Аңа кадәр татарлар дип Үзәк Азиядәге монголлар кабиләләренең берсен атаганнар. Соңыннан 14-15 гасырларда төрки телле Алтын Урда халкын татарлар дип билгеләгәннәр. 1895 елда нәшер ителгән Россия империясендә яшәүче халыкларның алфавит исемлеге дигән китапны карасак, кызыклы бер билгеләмәгә тап булабыз. Татарлар Россия империясендә 2 миллион кешедән торучы төрки кабилә халкы. Россиядәге барлык татарларны 2 төркемгә күчеп йөрүче һәм утырак татарларга бүлеп була. Аларның барысы да мөселманнар. Төрки телдә, төрле диалектларда сөйләшәләр. Казан татарлары исә Кыпчак урдасының Казан ханлыгы татарлары нәселеннән диелә китапта. 1866 елгы мәгълүматларга караганда, аларның саны 1 миллион 40 мең булган. Монда татарларның Кыпчак урдасының Казан ханлыгы халкы нәселе дигәне һич кенә дә аңлашылмый. Кыпчак урдасы ул кыпчаклар дигән халыкның административ берәмлеге. Русчаларны половцы дип атыйлар. Гасырлар буе алар рус телле халыклар белән бергә яшәгән. Алай гына да түгел, Иртыш елгасыннан Германия җирләренә кадәр рус телле халыклар арасында тормыш иткән һәм азиатлар түгел, европейлардан саналганнар. Шул китапта кыпчакларның аерым билгеләмәсе бар микән соң? Һәм татарлар билгеләмәсенә аларның ни катнашы бар? Инде әйтелгән китап эчтәлегендә кыпчаклар да, половцы дигән халыклар да юк, әмма татарлар турында әйтелә. Тик 1700 елның 1 гыйнварына кадәр аларны бер кайда да искә алмаганнар. Кыпчаклар билгеләмәсенең ни рәвешле татарлар дип үзгәртелүе турында кызганыч мәгълүмат сакланмаган. Әйтергә кирәк, татарлар билгеләмәсе 1 тапкыр 8 гасырда хәзерге Монголия җирләрендә булган 2 төрек каганаты вакытында гаскәр башлыгы Күлтәгингә куелган һәйкәл ташта очрый. Анда 30 татар һәм 9 татар кабиләләре телгә алына. 10-12 гасырларда татарлар этнонимы Кытайда, Урта Азия һәм Иранда тарала. 11 гасырда Галим Мәхмүд Кашгары үз хезмәтләрендә Төньяк Кытай белән Көнчыгыш Төркмәнстан арасындагы җирләрне Дәште татар, татар кыры дип атый. Шул ук вакытта Европада бу халыкны тартарлар дип йөрткәннәр. Атама грек мифологиясеннән алынган. Анда тартар үлем дөньясы астында урнашкан упкынны, ягъни тәмугны аңлата. Бу кадәр ямьсез атама Бату ханның һөҗүменнән куркудан килеп чыккан. Шуңа да татарларны тәмугтан чыккан һәм сугыш белән үлем генә китерүче халыкка тиңләштергәннәр. Европалылар тартарлар дип көнчыгышта яшәүче барлык вәхши кыргый халыкларны атаган. Дөрес, Европаның кайбер иске карталарында Тартария Россия шигеннән соң ук сурәтләнеп күрсәтелгән. Монголлар империясе инде 15 гасырда ук юкка чыга, әмма Европа тарихчылары 18 гасырга кадәр Иделдән Кытайга кадәр булган барлык көнчыгыш халыкларны да тартарлар дип атаган. 19 гасырда Тартария Европа һәм Россия карталарыннан да юкка чыгып, Үзәк Азиягә үзгәртелә. Чөнки әлеге зур территориядә яшәүче халыкларның төрлелеге барысында бер этнос белән билгеле булмавын аңлата. Тора-бара тартар атамасы да борынгы мифларга бәйлелеген югалтып, борынгы кабиләләрнең тарихы турында күп санлы теорияләр калдырып, без гадәтләнгән татар дип үзгәртелә.